Жер шары буйлап яман коронавирус шире таралды. Ауруның тиз таралуына юл куймас өчен ил башлыгы Владимир Путин тарафыннан агымдагы атна ял атнасы дип игълан ителде. Карантин вакытында Пенсия фонды тарафыннан дәүләт хезмәтләре ни рәвешле күрсәтелә, бу хакта Русия Федерациясе дәүләт учреждениесе Пенсия фондының Илеш районындагы идарәсе начальнигы Мөдәррис Нурлыгаянов райондашларга мөрәҗәгать итте. Хөрмәтле райондашлар, исәмсез барыгызда. Bizim pensiya idarəsində yılına 20 mindən artıq gражданlar müracaat etdi. Türlü sorulara 20 mindən artıq kişilər müracaat etdilər. Hürmetli pensionerlar, yaşlar, yaş semyalar, yoma tuğan balalar, iş qollar, предприятие, organizasiya yetakçiləri bütünüsü 20 mindən artıq kişi gündə 150 kişi müracaat etdi. Bizim pensiya idarəsi халыкны пенсионный фондга китермәй генә удаленный типта без хезмәт күрсәтергә мөмкинбез. Пенсияга назначать итү, аларга пенсияны җиткерү, төрле түләүләр, материнский капитал һәм башкалар. Эшләгән пенсионерларга пенсия праволарын формировать итү, аларның эш предприятиеләрен аларга ассистентлар ясау, семья сертификаты тапшыру, алар турында информациялар беру, төрле расходлар, шундый мәсьәләләрне карый алабыз, ерактан карый алабыз. Бу эш безнең личный кабинет аша үткәрелә. Пенсионный фонд личный кабинет аша үткәрелә. Монда заказлар, документлар заказ ителәс. Менә шул исәптән төрле справкалар федераль льготникларга льготалар алу буенча, социаль услугылар алу, материнский капиталлар турында белешү, справкалар бирәләбез, подтверждающий, что не состоит, едылар турында справка бирәләбез. Пенсия җиткерелмәсә, ул турында справкалар биреп була. Шуннан соң справка бирелгән пенсияның күләме турында, социаль төлөүләр турында справка бирәләбез. Снилслар, дупликат снилслар бирәбез. Бу һәркемнең инде лицевой счеты турында информациялар бирәбез. Шул вакытта пенсияның размеры, ЕДВС, ФСД, компенсационный выплаталар, уходлар турында башка справкалар бирәбез. Кешеләрнең пенсияга, бер пенсионный возрастка пенсия китер алдан булган кешеләрнең состояниесе турында справка биреп була. Шуша сорауларга җаваплы без. Бүтән сезнең кызыксындырган мәсьәләләр буенча сез безгә килмәгәндә консультация ала аласыз. Бу мәсьәләләр буенча нидә персональ данларыбызны кертәсез, направляйтесь безнең нигә пенсионный системасының сайтына. Хөрмәтле иптәшләр, менә әлеге вакытта белгеле шир таралган дәврдә бигрәк тә олы яшьтәге һәм 60 яшьтәге узган гражданнарга кеше күп җыела торган урыннарга килү кирәкмәй дип исәпләйм. Шуның өчен без сезне үзебезнең хезмәтне ерактан торып хезмәтләндерәчәкбез. Бу мөмкинлек инде безне күптәннән берле. Инде соңгы бер 3 елда ул хезмәтләндерү практикасында, хәзерге вакытта ул бигрәк тә актуаль дип шутлайм. Хөрмәтле иптәшләр, сезгә нәрсә әйтәсе кирәк? Барыгызга да сәламәтлек, үзегезне саклагыз, озак итеп пенсиягызны алырга язсын. Benim әйтәсем сүзем шулай. Самое главное, сез безгә мөрәҗәгать итегез, телефоннар аша, сайт аша, интернет аша и бүтәнләр белән, мөмкинчелекләр белән. Хөрмәтле райондашлар, Мөдәррис Тимер Маликович әйткәнчә, сез безгә 2 телефон белән мөрәҗәгать итә аласыз. Пенсия фонды үзенең эшчәнлеген туктатмай, ләкин үзегезне саклау мәслихәтеннән безгә телефон аркылы, ләкин или сайт аркылы мөрәҗәгать итә аласыз. Телефоннар сотовыйдан чыганда 8 34 762 5 35 47 8 34 762 5 19 51. Безгә килергә уйласагыз, алдан телефон аркылы мөрәҗәгать итеп, язылып килергә тырышыгыз.